Я в восторге от той действительно потрясающей энергетики, драйва, страсти, которым вы заряжаете даже тех, кто первый раз сюда приехал. Потрясающая атмосфера. Мин сезгә телим, менә шул энергия белән рәхәтләнеп, аны тоеп, өйгә кайтырга һәм әйдәгез бергә, мәңгегә менә шул дулкында булыйк. Сәләт Биләр форум ул мөмкинлекләр мөхитенең иң югары баскычы. Нәкъ менә монда һәр теләгән бала үзенең юлын таба ала. Көчле программа, кызыклы чаралар, бик файдалы остаханәләр һәм балалар өчен көтеп алынган остазлар. Я думаю, что Сәләт Биләр форум, она не только про реализацию амбиций какой-то. Все участники и организаторы, они в первую очередь получили удовольствие от процесса, и мне кажется, это у всех чудесно получается. Сәләт — это неравнодушные люди, которые каждый год собираются здесь и меняют мир к лучшему.